Мин Түбән Кама шәһәреннән. Ничәнче мәктәптә, ничәнче сыйныфта укыйсың? Мин икенче гимназиядә укыйм, 5нче Б сыйныфында. Син бүген монда нәрсә эшлисең әле? Апаны озатам. Һәм 26 июнь көнне Сәләт Раушан аланына барам. Сәләт Раушан аланы безнең нинди юнәлештәге алан ул? Ул математика юнәлешендә. Математика, физика юнәлешендә. Димәк, син шушы юнәлешне яратасың инде? Әйе. Олимпиадаларда катнашкан бармысың? Математикадан бар. Нинди нәтиҗәләр? Призерлар бар, победитель була идем. Все. Ул республика күләмендәме, нинди дәрәҗәдә? Шәһәрдә һәм республика күләмендә һәм мин бу елны Июнь Академия Татарстан конкурсындагы 2нче урын алдым. Молодец. Лучше всех тапшырында булдым. Шулаймы ни? Әннәдә нәрсә эшләп күрсәттең? Мин трамвайлар турында сөйләдем. Нәрсәләр, трамвайлар? Трамвайлар турында сөйләдем. Нәрсәләр сөйләдең син трамвайлар турында? Трамвайлар ничек алар йөриләр, ничек алар эшлиләр, нинди парк бар аларның. Кастингны күрде, алар аңа гаризаны җибәрдек. Һәм аннан соң гариза кабул иткәч, без кастингта катнаштык, һәм аннан соң мин лучше всех тапшыруына бардым. Кайчан булды бу? Кайчан бардың? 2019 елда. Максим Галкин синдә ниндирәк хисләр калдырды? Ул ниндирәк шул? Бик әйбәт хисләр. Он оставил очень хорошие мысли. Он сказал, что у меня есть будущее в этой сфере, в трамвайной, в транспортной, если более вот так говорить. Син кем булачаксың соң алайса профессия буенча? Хәзер мин уйлыйм һәм кем булырга. Бик күп минем просто юнәлеш бар, кем булырга телим. Мәсәлән, ниндиләр алар? Журналистика, иногда математика, иногда транспорт. Транспорт в большей степени. Алай икән. Менә син Сәләтне ничен сайладың? Нәкъ менә Сәләт аланың күп бит инде лагерьлар. Аны ничен сайладың? Минем апа 2019 елда Сәләт Яршаллы аланына барган. Һәм мин аннан соң Сәләт турында бик мәгълүмат карадым. Һәм аннан соң Сәләт гайрәт аланына гаризаны җибәрдем. Һәм мин 2020 елда Сәләт гайрәт аланына бардым. Гайрәт нинди юнәлештәге алан? Кинография. Кино төшерү буенча, әйме? Кино төшергәнең бар инде алайса син. Видеомонтажны беләсең инде. Яхшы беләсеңме? Так на среднем уровне.